Бисмилла, альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля набина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Барча мактау хәмд сәнәләр Аллаһы Тәгаләгә тиешле. Чөнки ул гына шушы галәмнәр белән идарә итә, төрледән төрле тәмле, татлы ризыклар, эчәргә суларын, суларга һаваларын биреп тора һәм безгә шушы ислам динен алып килгән, Коръән хөкемнәрен өйрәтеп калдырган, сөекле пәйгамбер саллаллаһу дә түребездән чыккан салават шәрифләр барып ирешсә иде. Пәйгамбер саллаллаһу һәр вакытта да бик күп итеп бер дога кыла торган булган. Һәм менә Бухари һәм Муслим җыентыгында да Әнәс ибн Малик радиаллаһу анһу әйтә, Пәйгамбер саллаллаһу иң күп кылына торган догасы шушы иде ди. Нинди дога ул? Хәзер без аны өйрәнеп китербез. Әмма Бәребер бу кеш, бу доганы күбебез белә. Намазларыбызда да сәлам бирер алдыннан укыйбыз. Кайбер вакытта кул күтәреп сораганда да шушы дога белән тәмамлыйбыз. Әмма күбебез аның мәгънәсен әле аңлап, нинди фазыйләтле, кирәкле, мөһим дога икәнен белеп бетермибез. Нәрсә диде? Пәйгамбер саллаллаху күп вакытта ди шушы хәдистә Әнәс радиаллаһу анһу әйтә. Пәйгамбер саллаллаху сорый иде: Аллаһумма, эй Аллаһ, Раббана, Раббым. Ягъни ике тапкыр мөрәҗәгать итә. Берсе иң күркәм исеме белән, эй Аллаһ ди. Һәм Раббәнә, Раббым. Шушы галәмнәрне идарә итеп торучы, тәрбиячесе, хуҗасы. Ике күркәм исеме мөрәҗәгать итә. Әтинә фид дөнья хәсәнә. Бу дөньяда ди яхшысын, хәерлесен бирсәң иде ди. Ягъни Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бу дөньяның да хәерле, яхшы, кирәкле булган, бу дөньяда мохтаҗ булган, һәрбер адәм баласы мохтаҗ булган нәрсәне сорый. Иң яхшысы. Нәрсә, нәрсәгә без мохтаҗ? Без яхшы машинага мохтаҗбыз. Без яхшы йортка мохтаҗбыз. Без яхшы иргә яки хатынга мохтаҗбыз. Без яхшы, хәерле кәсепкә мохтаҗбыз. Чөнки шушы дөньяны алып бару өчен, шушы дөньяның хәерлесе, яхшысы нәрсә? Машина, йорт, гаилә, балалар, эш һәм нәрсә? Сәламәтлек. Һәм менә бу догада менә шушы безгә кирәкле булганның яхшысын, хәерлесен сорый торган дога. Һәм нәрсә ди? Ва фил ахирати хәсәнә. Ва фил ахирати хәсәнә. Һәм ахирәттә дә иң яхшысын бирсәң. Яни ахирәттә дә җәннәтен, иң яхшы нәрсә ул ахирәттә җәннәт. Җәннәтне бирсәң иде ди. Хисап кылыну ди кыямәт көнендә җиңеләйтсәң иде ди. Вакина азабаннар. Һәм җәһәннәм утыннан, җәһәннәмнең газабыннан ерак айтсаң иде ди. Ягъни шәһвәтләргә бирелеп гөнаһ кылудан безне читләштерсәң иде ди. Карагыз, нинди фазыйләтле мөһим дога. Бу дога хәтта Коръәндә дә килә. Бакара сүрәсенең 201 аятында Аллаһ субхана ва тааля әйтә: "Ва минһум ман якулу" алар арасында ди әйтүчеләр бар ди. Ничек итеп? Раббана атина фид дөнья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Эй Раббым! Эй Раббым! Бу дөньяда да һәм ахирәттә дә хәерлесен бирсәң иде. Һәм җәһәннәм газабыннан сакласаң иде. Күбебез кыла бу доганы. Күбебез белә. Әмма белмәүчеләргә дә бу доганы ятлап һәрдаим, һәр вакытта сорарга кирәк. Чөнки бөтен хәерлелекне, бөтен яхшылыкны үзенә җыйган. Дөньяда да, ахирәттә дә бер тигез итеп. Менә без бит кайбер вакытта сорыйбыз, "Эй Раббым, бай ит мине, машина бир миңа, йорт бир миңа" дип. Шулай бит? Хатын бир, балалар бир. Әмма бик мөһим бер нәрсәне онытабыз. Хәерле яхшысын дип сорарга. Чөнки Аллаһ Тәгалә бирер байлык, әмма ул хәерсез, бәрәкәтсез булырга мөмкин. Бирер сиңа хатын ир, әмма ул хәерсез ир, хәерсез, яхшы булмаган хатын булырга мөмкин. Сорарсың, бала бир миңа дип, әмма ул хәерсез, сине тыңламый торган, рәнҗетә торган, гел органнарга йөртә торган әшәке тәрбиясез бала булырга мөмкин. Шуңа күрә һәрбер нәрсәне дә сораганда хәерлесен бир дип сорарга кирәк. Яхшысын бир дип сорарга кирәк. Һәм ул менә шушы дога бөтен нәрсәне дә үз эченә ала. Менә дөньяда Менә нәрсә кирәк безгә бу дөньяда яшәр өчен, тормышны алып барыр өчен? Бөтен кирәк-яраклар. Шушы дога үз эченә бөтенесен дә ала. Ирне дә, хатынны да, баланы да, кәсепне дә, машинаны да, йортны да, куйган максатларны да. Һәм иң мөһим булган ахирәттә җәннәт. Чөнки ахирәттә дә хәерлесен бирде, яхшысын нәрсә ул? Җәннәт. Хисап кылына. Ягъни Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, шушы дөньяны да яхшы итеп алып барырга язсын. Һәм ахирәтне дә тиешенчә Анда җәннәтле була торган гамәлләрне дә кылып яшәргә җиңеләйтсәң инде дип сорыйбыз. Һәм шушы газапка илтә торган явыз гамәлләрне кылудан безне тыйсаң иде дип сорыйбыз. Карагыз, нинди мөһим һәм кирәкле дога. Пәйгамбәр хәтлек пәйгамбәр дә. Бу дөньяда да инде җәннәт вәгъдә ителгән Расул да иң сөекле адәм балаларының берсе пәйгамбәр саллаллаху шушы доганы һәр вакытта да кыла торган булган. Без инде беренче чиратта һәр вакытта да дога кылганнарда, дога кылган вакытта шушы доганы онытмыйк. Һәр вакытта да кылыйк. Өйрәтик шушы доганы балаларыбызга. Туганнарыбызга, әти-әниләребезгә, оныкларыбызга, дусларыбызга. Чөнки бит ул бөтен хәерлелекне үз эченә ала. Һәм шулай ук нәрсә генә атап кылганда да бала сорыйбызмы без, мал сорыйбызмы без, машина сорыйбызмы без, яңа телефон сорыйбызмы без, йорт сорыйбызмы без, ремонтлап чыгырга дип сорыйбыз. Без сорарга тиешлебез нәрсә? Менә бу догада нәрсә бар? Хәерлесен, яхшысын бирсәң иде дип. Хәерле бала бир, хәерле кәсеп бир, хәерле мал бир. Чөнки бөтен нәрсәне дә сорыйбыз, әмма ул хәерсез булырга мөмкин. Шуңа күрә хәерлесен дип сорарга кирәк. Алла субхану ва тааля безгә ике дөньяда да бәхет сәгадәткә ирешеп, шушы доганы кылып, Аллаһның газабыннан ерагаеп, бу дөньяда да, ахирәттә дә уңышка ирешеп, күңел тынычлыгы белән рәхәттә яшәргә насыйп итсен. Субханaka ва бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля анта ва астагфирука ва атубу илейк.